Хайырлы көн, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Татарстан 24 телеканалында турдан-туры эфирда мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Татар халкының талантлы сәхнә стасы Рәфкать Бикшәнтәев үзенең чагыштырмача кыска иҗат гомерендә тамашачы күңелендә тирән эз калдырган образлар, спектакльләр иҗат итә. 10 февральдә артистның тууына 100 ел тула. Бүгенге тапшыруыбыз бөек шәхесебез турында булыр. Кунагыбыз Татарстанның халык артисты һәм ат казанган сәнгать эшлеклесе Камал театры музее мөдире Луара Шакирҗанова. Хәерле көн, Луара ханым, исәнмесез? Исәнмесез. Сезне күрергә biz бик шатбыз, бик зур рәхмәт килеп җиткәнегез өчен. Хөрмәтле телевизор караучылар, инде алда әйтеп үткәнемчә, тапшыруыбыз турыдан-туры эфирда бара. Димәк, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Кунагыбызга сорауларыгыз һәм гомумән әйтер сүзләрегез булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябызның телефон номерларын сез хәзерге вакытта экраннарда күрәсез. Лора ханым, инде әңгәмәбезгә күчкәнче, Рәфкать абый турында кыскача гына белешмә биреп үтсәк, миңа калса бик урынлы булыр. Бергәләп карап тыңлап үтик әле. Игътибар экранга. Рифкат Ахмеджан улы Бикшәнтәев, актер, режиссер, татар халкының талантлы сәхнә стасы, Татарстанның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге лауреаты. Рифкат әфәнде Әтнә районы Түбән Бәрәскә авылында туып, Казан шәһәрендә үсә. Башта рәссамлеккә укый, аннары ГИТИСны тәмамлап, Татар яшьләр театрында эшли башлый. Мәскәүдә югары режиссер курсларыннан соң спектакльләр иҗат итә. Шул ук вакытта Казан театр училищесында укыта. Республика күчмә театрында режиссер вазифасын башкара. Рифкать Бикшәнтәев милли сәхнәгә яшьлек сулышы, тормышка якты караш алып килгән, тамашачы күңелендә тирән эз калдырган образлар, спектакльләр иҗат иткән шәхес. Кабатланмас режиссер калдырган кыйммәтле иҗат мирасы татар театры тарихында үзенчәлекле урын алып тора. Бу чыннан да шулай. Менә Рәфкать абыйның бер спектаклен күргән Мәскәү тәнкыйтьчеләре аның турында Рәфкатыгыз сезнең дахи ул дип әйткән. Менә чыннан да әлеге шәхеснең дахилыгы хакында сөйләшеп үтик әле. Аның бөеклеге нидә булган? Әйе, Гөлүсә, алар дөрес әйткән. Мин дә үземнең бер язмамда, менә бу китапта да бар ул. Тынакланып тормыйк, татарланып, безнең Рифкать абый ул чын мәгънәсендә дахи дип язырга җөрьәт иткәнмен. Гәрчә без һәр вакыт ул сүзне кулланмыйбыз. Нәрсәдә булырга мөмкин ул дахилык? Мин беләсем, менә бу көннәрдә тагын Рифкать абый турында истәлекләр укыйм, аны искә төшерәм. Башкаларда да шул фикер бар икән, зур гына артистларыбызда. Ул ничектер киткән кешеләр бераз онтыла башлый, шул чорда калалар. Ә менә Рифкать абый, нидә ул хикмәт? Менә шул дахилыктыр. Ул пик заман, менә русча әйтәләр бит, вне времени. Ул бөтен заманга да туры килә алырлык бер шәхес. Мәсәлән, аны бүген китереп спектакльләр куярга куш, яки бүгенге спектакльләрне кара, кайберәүләр турында мин ул сүзне әйтә алмас идем, бик талантлы артистлар турында да киткәннәрнең. Ул менә шундук кіріп кетер шикелле, шундук аңлар шикелле бүгенге заман эстетикасында. Һәм бик талантлы спектакльләр куйган булыр иде, әгәрдә ул 25 ел ширек гасыр иҗатта булды, тагын бер 75-ләргә кадәр тагын бер ширек гасыр яшәсә, нинди генә шедеврлар булмас иде. Менә аның турында әйтәләр иде, ул шип кенә әйбердән дә кәнфит ясый торган режиссер дип әйме, чынлап та аның менә дахилыгы хәтта шәхесләрне ачып күтәрә белүендәдер. Ул Хайбахит дигән драматургны күтәрде. Алар бергәләп Тукай премиясын алдылар 60-нчы елда. Ул әле яңа гына бирелә башлаган премия иде Тукай бүләге. Һәм шөкер, Рифкать абый менә шу зур, гаҗәеп, данлы исемгә лаек булды. Башка яклардан аның фаҗигасы да күп булды, әлбәттә. Менә спектакльләрдә ул аның белән миңа туры килде. Берничә спектакльдә дә катнашырга. Ул вакытта күчмә дип йөртелгән театрда. Ул тик кенә утырып тора алмый иде репетиция вакытында. Аның фантазиясы вулкан кебек иде. Ул артистларга да шулай ирек бирә иде. Һәм анда чама бар иде. Зәвык, культура, зыялылык һәм кемнәрдер нәрсәдер фантазия белән юк, фантазия гайбәт, ләкин дөрес якка түгел дип. Менә шундый бер
кайдыр галәм кешесе иде ул. Һәм аның спектакльләрендә һәрвакыт музыкада, бизәлештә, артистлар ансамбледә бик зәвыклы була иде. Һәм алар халыкка менә ниндидер караңгы спектакльләрдә соңгы елларда киттейме, пессимизм да булганнары бар. Әмма бит сәнгатьнең аның төп максаты мәдәни агарту тапшыруын әйтеп китим әле. Ул тамашачыда, кешедә ниндидер бер оптимист, якты хис калдырырга тиеш. Һәм менә Рәфкать абыйның бөтен спектакльләрендә менә шушы кешене яхшыландыру, аның рухи байлыгын, аны рух яктан күтәрү, әхлагын үстерү, мәхәббәт булсынмы, башка проблемалар күтәрелсенме, ул менә шундый якты, нурлы, сәнгатьчә эшләгән, тагын аны әйтеп китәргә мөмкин. Син теләсә нәрсә эшлә, башыңда йөр, ләкин син аны аклый бел дип. Менә аның һәрбер әсәрендәге һәрбер трюк булсынмы, үз уенында да, спектакльләрендә дә бөтен нәрсә акланган, тормышчан һәм күтәренке рухта иде. Менә аның һәр яклап төп үзенчәлеге димәк шунда булган, шулай бит. Шулайдыр, бәлкем әле әйтелмәгәннәр дә күптер. Менә Лора ханым, бу көннәрдә мин Раул Абышәрәфиевнең бер интервьюсын тыңлаган идем. Һәм ул анда Рәфкать абыйны да искә алып үтә, һәм аның турында ул иң ышандырып уйнаучы артистларыбызның берсе иде ди. Һәм миңа калса инде бу инде чыннан да иң мөһим һәм иң кирәкле сыйфатларның берсе булгандыр, шулай бит. Аны мин шулай ук бер язмада әйткән идем. Чөнки мин аның бер 4-5 спектаклен күрү бәхетенә ирештем. Без студент идек. Ул уйнаган көнне карарга бара идек. Банкрот, ул Сиражетдинне уйный иде. Анда сәхнә бизәлешендә балкон бар иде. Шул балконнан очып төшә ул. Ул аның җүләрләнгән тиле булып уйнаганнары, анда клоунада. Мин уйлап куйдым, Рифкать абый үзенең бик шәнтәев икәнен онытмадым икәнен бу вакытта шундый рольгә керү. Аннан соң бар иде бәйрәм кичендә итальян драматургы Эдуардо де Филиппоның анда бер көнче ирне уйный ул. Менә күренә, килә сәхнәдә, әгәр дә шунда көндәше күренсә, менә ул аны шундый темперамент, шундый инде менә бәреп үтерер кебек. Кыскасы, нинди генә рольдә булмасын, менә бу күк капусы ачылсадан күреп киттек, анда үзе куйды, үзе уйнады. Ә менә беләсезме, дөнья театр тарихында ул бит режиссер үзе дә уйнау, ул бик сирәкләргә генә бирелә. Эшли алмый аны күп режиссер. Бик әйбәт артист булса да, менә режиссер да бул, артист да бул. Ул бик катлаулы хезмәт һәм Рифкать абыйга ул бик җиңел бирелә иде. Үзенең спектакльләрендә үзе уйнаган чаклары да бар. Ул менә ниндидер көчкә, мин аны әлбәттә мөмкинлекләрен ачып бетерә алмады дип уйлыйм. Аңа җитәрлек репертуар да булмады. Ул үзенең заманыннан алда яшәде. Мин аны менә Король Лир итеп тә күрер идем. Ул менә дигән комик актер да иде, драматик та, психологик кичерешләр аның. Ул әйтеп китим әле актер буларак, ул бит Ленфильмда Моабит дәфтәре дигән Муса Җәлилгә багышланган фильмда төште. Режиссерлар Казанга килделәр, сайлап алдылар. Әсгар абый Абдулла Илишне һәм ул анда уйнады. Шәфи Алмаз дигән татар кешесе, шушы Идел Урал дигән компания дип әйтик, мен дә шуның дәүләтнең, булачак дәүләтнең җитәкчесе, шундый тарихи шәхес. Аның уйнавын карарга бөтен артистлар җыела торган булган. Шундый нечкә хисләр белән, кичерешләр белән. Аны әйтәләр, бер Италиядагы режиссер, итальян режиссеры фильмга төшәргә чакырган, әмма ул 68-нче ел, ул вакытта чит илләргә болай гына чыгарып та җибәрмиләр. Кыскасы, менә ул ниндидер бик дөнья масштабында урын алырлык, гаҗәеп нәзакәтле, гаҗәеп киң диапазонлы, үтә психологик Саклангыч шәхес дөрес әйтергә кабатланмас, чынлап та кабатланмас. Әйтеп китим, ул Аллага шөкер кабатлана үзенең улында Фәрит Бикшәнтәев та, Найла Пагараева да аның
Һәм әйтергә кирәк, бу зур театраль гаилә шулай бит. Әйе, менә зур театраль гаилә орында әйтеп китсәк тә орында булар. Бер Искал көчәсендәме, юбилейдамы безнең беренче президентыбыз Минтимер Шәймиев әйткән иде. Чөнки Рифкать Бикшәнтәев Тукай премиясе лауреаты беренчеләрдән, Наилә Гараева хатын Тукай премиясе лауреаты, уллары Фәрит Бикшәнтәев менә дигән режиссер Тукай премиясе лауреаты һәм киленнәре Люция Хамид та безнең актрисабыз. Менә шушындый гаилә юк та әле барсы да бу мактаулы исемгә лаек булган һәм Шәймиев әйткән иде менә Бикшәнтәйләр йолдызлыгы дип. Бу төшенчә безгә бик ошады, аны без кулланабыз. Менә шундый гаҗәеп талантлы кешеләр. Шуңа күрә Лорапа тарихка әйләнеп кайтсак, сез шундый тәмле итеп, матур итеп сөйләйсез, бүлдерәсе дә килми, тик шулай да башка сорауларны да биреп үтәсез килә. Менә әлеге китапта мин шундый бер мәгълүматкә табылган идем. Рәфкать абый ул мондай сүзләр әйтә торган булган. Эх, үз театрың булса иде икән ул дип. Менә монда миңа калса чыннан да инде уйланырга җирлек бар. Димәк инде ул үзендә көч тойган, үз-үзенә ышаныч тойган һәм менә чыннан да бүгенге көндә Аллага шөкер аның улы бу эшне дәвам итә. Шулай бит. Ул бит менә филармониядә, безнең Тукай исемендәге филармониядә миниатюрлар театры оештырасы килеп филармониягә дә эшкә урнашкан иде ул бер чорда. Һәм сезне дә чакырган булган, шулай? Әйе, мин укып бетергәннән соң ул мине дә шунда алды, тагын бер егетне. Ләкин бик катлаулы чор ул. Совет чорында тиз генә менә шулай театр оештыру хәзерге шикелле анда сиңа спонсор да юк. Ул кыен эш булып чыкты, ул барып чыкмады дияргә була. Һәм ул аңына бит инде киришкән, димәк, үзендә көч, куәт сизгән, мөмкинлеген сизгән, ул шулның кирәклеген сизгән халыкка. Ул бит менә хәзер инде андый театрлар безнең бар, студияларда күбәйде. Алар артык түгел бер кайчанда. Кыскасы, Моңсу да һәр вакыт Рифкать абыйны искә төшергәндә, әгәр дә аның үзенең шундый мөмкинлеге булса, бер театр булса, анда нәрсәләр генә булмас иде. Ул төрле жанрда булыр иде, дип уйлыйм мин. Ул менә дигән артистларны җыя белә иде, ул аша белә иде аларны. Ул менә драматургны ачкан кебек Хәйбахитны. Ул, мәсәлән, истәлекләрендә бар Мәсгуд Имашев, нинди талантлы композитор безнең. Аны аша ул, аны күтәрә ул. Ул Наилә Гараеваны беренче студентканы күреп алып, беренче мәхәббәт спектакленә төп рольгә ала. Әле хәтта Академия театрының труппасы шакката каршы килә. Ничек инде? Мөмкинме? Ләкин ул бәхәсләшә. Һәм аның менә бәхәсләшкән чаклары турында күп тәсилләр. Ул бит бер кайчанда ниндидер гади икән күреш мәсьәләсе буенча түгел. Ул каядыр аннан үстә булды һәр вакыт. Ул бәхәсләшсә дә, үзенең фикерен өскә чыгарса, бар тик иҗат буенча. Ул яхшырак вариантны күрә белгән һәр вакыт. Менә алдан сизә белү дигән нәрсә, ул да талантның бер билгесе һәм шушындый ачышлары аның артистларны ачуда дисеңме, ул бик күп. Мин менә аның язмышы бер караганда бәхетле дип уйлыйм. Авылда калган булсалар, ул 6 яшьтә вакытта бу 7 баладан торган гаиләне Әхмәтҗан абый Казанга алып китә. Һәм шунда аның мөмкинлекләре ачылырга сәбәп күбәя. Ул рәсем сәнгать училищесына да укырга керә. Ул русчаны да кабил белә иде, татарчаны да менә дигән аның бит радио, безнең радио фондында сөйләгән язмалары бар. Мин аларын тыңлап туя алмыйм бүген берсәләр дә. Ул шундый логиканы һәм ул артистлардан да шуны сорый иде менә, хәтерлим әле. Сүзне, логиканы дөрес әйтегез дип кабат-кабат әйттереп, дикцияга да бик әһәмият бирә иде. Чөнки логика басымы ул бит фикер йөртү. Ә сәхнәдә артист фикер йөртергә тиеш. Менә Лорапа рәсем сәнгате турында искә алып үттегез. Аның менә Сталинны ясаган рәсеме дә бар, ягъни портреты. Чыннан да бик охшаган, шулай бит. Һәм ул әлеге портреттан үзе тирәсендәге шәхесләргә күрсәтеп, һәммәсендә шаккат торган булган икән. Чыннан да шуны эшләгәнгә күрә аны җибәрәләр дә әле укырга. Ул бит вертолет заводында сугыш чорында эшли. Ул 17 яшьлек вакытта фронтка ыргыла ул. Рәсем шул техникумда укыган вакытта аны җибәрмиләр, яшең җитмәгән дип, аннан вертолет заводында эшли. Шунда ул үзешчән сәнгать түгәрәгенә йөри башлый. Һәм шунда укырга китәргә кирәк, тели Мәскәүгә. Уза да
җибәрмиләр, шундай сугыш чоры. Һәм ул менә шушы Сталин портретын ниндидер бер бәйрәмгә багышлап эшләп биргәннән соң аңа ризалык бирәләр. Ул бик оста иде. Ул үзенең спектакльләрендә эскизларны үзе эшли. Анда һәрвакыт уңайлык та бар, анда зәвык та бар, анда ниндидер бер оригиналлек та бар. Һәм шулай һәрвакыт аннан соң ул бик кызык истә калган грим салу буенча. Аның үзенең гриме да бик менә булай каядыр бер кашны булай, һәм инде ул образда персонажны ачып бирә. Мин дә хәтерлим, бер грим салып утырабыз, мин бер яшь кыз, Батур, грим салдым. Ул безнең яныбызда бара. Гримга менә булай гына 5 бармак белән менә мондый аксылрак, яктырак таплар алар жанлыландырып җибәрә гримны. Менә шулай, менә ул истә калган. Кыскасы ул ничектер һәр яктан сәләтле музыка буенча менә Сара Садыйкованы ул һәрвакыт спектакльләренә чакыра иде. Ул чит ил музыкасы дисеңме, рус композиторларына, ул әдәбият дисеңме, ул әлбәттә рәсем сәнгате һәм театр. Буларның барысында да ул йөзә иде. Аларның шушылы өлкәдә аларның барысына да Аллаһ Тәгалә табигать биргән 100% талант. Бу бик сирәк. Андый кеше сирәк, аны булса иде ул менә бүгендә андыйрак кабатланмас. Андый юк. Лора апа, бүгінгі күнге әйләнеп қайтсақ, біз енді Камал театрын өзі бір ғойлә деп атыйбыз әйбет. Һәм мында үзенә күрә бір жылылық бар, һәм һәр бір шәхесне зурлыйлар. Менә Рәфкать абыйның 100 еллыгы уңайыннан да театрда премьера көтелә, шулай бит. Бездә бу хакта сюжет та бар, бергәләп карап үтегәле. Игътибар экранга. Камал театрында тиздән премьера. Тамашачы Кабат Туфан Миңнуллинның дуслар җыелган җирдә әсәрен күрә алачак. Вәгъдә ителгәнчә спектакльдә театрның алтын составы катнаша. Дөресен әйткәндә, башта минем шундый теләк бар, бу трилогияны, Туфан абыйның трилогиясын тулысынча яңадан куеп карарга. Миләүшәнең туган көне, дуслар җыелган җирдә, хушыгыз. Шуннан соң мин уйладым, яңадан хушыгызга кайту ничектер. Мин аны 90-нчы елларда куйган идем. Шуңа күрә мин яңадан күзаллап карадым да, мин аны яңадан куя алмам дип. Шундый фикергә килдем. Аннары барыбер ул уй калды минем. Тулысынча трилогияны күрә мин башта студентларга мөрәҗәгать иттем. Әйтәмәйдек әле Миләүшәнең туган көнен куеп карыйк. Без аны куйдык. Икенчесе бит инде дуслар җыелган җирдә. Аннары уйладык та артистлар белән бергә ничегрәк менә шул дуслар җыелган җирдә икенче өлешендә өчесен дә берләштерергә дип. Һәм без кертеп карадык, менә кичкенә генә һәрбер образның, һәрбер персонажның кичкенә генә монологлар. Шуңа күрә менә без шулайрак эшләп карадык. Шуңа күрә дуслар җыелган җирдә барыбер беренче өлешеннән дә, өченче өлешеннән дә ниндидер сүзләр, фикерләр кирде. Шулай итеп, менә ул минем беренче уем трилогияны тулысынча куярга. Менә шул дуслар җыелган җирдә минемчә ул фикер, ул минем хыял дип әйтер идем. Ул минемчә кирде дип уйлыйм. Һәр хәлдә без аны шулайрак оештырып карадык. Минем фикеремчә, менә бу 3 әсәр, трилогиясе минем өчен иң көчле әсәрләр дип әйтер идем. Әлбәттә, төгәл бермештән әлмәндәр. Ул безнең театр өчен, безнең тамашачы өчен. Галәскәр Камал театрының тарихында һәм гомумән татар драматургиясендә безнең тамашачыларда ул әлбәттә аерым урын алып тора. Ансы бәхәссез. Әмма минемчә аның менә уйлары, фикерләре турыдан-туры әйтә торган фикерләре нәкъ менә шул 3 әсәргә кертелгән. Без исә үз чиратыбызда Камал театры иҗатчыларына уңышлар, тамашачылар белән тулы заллар теләп калабыз. Демәк, менә шундый бик матур премьера көтелә шулай бит. Иртәгә, берсе көнгә, 11-дә 3 көн. Тамашачыларыбыз рәхим итсеннәр. Һәм менә премьера дип әйттек, бу инде әлбәттә Рәфкать абыйның 100 еллыгы уңайыннан куела. Менә премьера белән Рәфкать абый арасында берәр нинди бәйлелек бар микән? Бәйлелек излисе килә кебек. Фәрит Бикшәнтәев үзенең әтисенең якты истәлегенә багышлап бик дөрес уйга килгән бу әсәрне куеп, чынлап та турыдан-туры бәйләнеш бар дип тә әйтергә мөмкин. Гәрчә бу проблема һәр заманда, һәр кемгә кагыла торган проблема ул. Ә монда иҗат интеллигенциясы турында сүз бара бу 3 трилогиядә. Кеше, шәхес буларак үзенең, әйтик,
кыйбласына туры булып кала аламы? Менә шунда хикмәт. Анда агы бөтен җиннәр шәршәмбе бүген дигән вакытта син дөресен, бүген бит шәршәмбе түгел, бүген җомга дип, менә шуны раслый аласыңмы, исбатлый аласыңмы? Менә Рифкат абый шундыйлардан иде. Ул бер кайчан да кемгәдер ярарга тырышмады, җайлашмады, ул үзенең иҗадының туры юлыннан барды, бәхәсләште, шуның аркасында кайдыр кыйналды да дип әйтергә була. Ул һәр вакыт талантлы, иҗади кешеләргә эләгә торган язмыш, җиңел генә бармый. Менә нәкъ бүгенге көндәге кешеләргә дә аңлашылсын иде. Без инде менә хәзер уйланмый башладык ул турыда. Менә шулай кирәкме? Ярар, миңа бу җитәкче алдында, моның алдында әзрәк ялагайланырга кирәкме? Баш ияргә кирәкме? Булсын. Менә шундый заманга таба килеп барабыз. Шуннан арыныр өчен Фәрит Бикшәнтәев бу проблеманы күтәрде. Ничә ел элек Туфан абый күтәргән аны. Кеше Аллаһ Тәгалә биргән талантына, иҗатына турылыклы булып, иң беренче чиратта кемнәргәдер җайлашырга, ялагайланырга түгел. Менә шушы турыда бу. Димәк, нигезендә шушы фикер якташыла. Нигезендә шул һәм Рифкат абый күрсә бик шатланыр иде әлбәттә. Аннан соң әле безнең тагын бу уңайдан, бу 100 еллык юбилейга без туган авылы, Әтнә районының Түбән Бәрәскә авылына театр спектакль белән барачак, һәм анда без аны искә алачакбыз. Һәм Аллаһ бирсә, бездә шундый фикер туды, һәм инде ул тормышка аша. Бәрәскә авылындагы мәдәният йортына Рифкат Бикшәнтәев исемен бирәчәкбез. Ринат Таҗетдинов исемендәге клуб бар безнең хәзер аның туган авылында. Хәлим Җәләлов, менә матур традиция. Бу бик дөрес карар кылынды дип уйлыйм. Шуннан да менә Камал театрына әфәрин дип кенә әйтәсе килә. Зур эшләр башкарыла, әлбәттә инде шәхесләрен зурлый театр. Лорапа менә ни кызганыч, тапшырыбыз инде ахырына да якынлашты. Менә шундый матур, җанлы әңгәмә өчен сезгә бик зур рәхмәт. Киләчәктә дә очрашулар булып торсын. Ул бит әле безнең педагог иде, һәм педагог буларак ул бик зур эш башкарды. Аның шәкертләре әле бар, Оренбургта баш режиссер, менә бездә Илдар Хәйруллин да аның эше дәвам итә. Һәм иң беренче чиратта үзенең улында дәвам итә. Кыскасы, киң кырлы шәхес булган һәм иң мөһиме аның эше дәвамлышыла бит. Сау булашабыз, бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт чакыруыгызга, искә алуыбызга рухы шат булсын. Амин. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә шулар иде. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.